Рахманир-Рахим, hörmətli müsəlman qardaşlar, millətdaşlar, avuldaşlar. Assalamu alaykum və rahmetullahi və barakatuh. Benim ismim Harisov İlnar Rasimullah, müsəlmanca ismim Abdulmalik bulamın. Әлмәт районы Яңа Нәдер авылында туып, үсеп, әле көндә дә шушы авылда яшимин. Үзем белән булган хәлләрне, мондагы булган вазгыятны сезнең белән дә уртаклашасым килә. Быел 28 май көнендә минем янга номерсыз машина килеп туктап, эш ират төшеп, үзләренең таныклыкларында күрсәтмичә, үзләренең иминлекне саклау хезмәткәрләре икәнлеген генә әйтеп, авылдашлар алдында мине машинага утыртып, Әлмәт прокуратурасына илтеп куйдылар. Югыйсәм, повестка җибәреп чакырсалар да, мин инде килгән булыр идем. Рәхмәт егетләргә, үземнең йөрисем булмады, алып барып куйдылар. Прокуратурада инде миңа ни өчен чакыртканнарын әйттеләр. Имештер, быел 28 март көнендә мин үземнең авылыбыз мәчетендә имам булып җәмәгать намаз укытканмын икән. Кемдер видеога төшергән, бу видеоны миңа күрсәттеләр. Ләкин ул видеоны кайчан төшерелгән, кем төшергән, минем рөхсәт бармы, юкмы? Һәм дә әле бит мин ул мәчеттә 10 ел дәврендә имам булып торган идем. Бәлкем шул вакытта төшерелгәндер. Ансын төгәлләп әйтмәделәр. Хәзер инде миңа мәчеттә намаз укытырга ярамаганлыгын әйттеләр. Фақат указлы шаһадәтнамәсе булган имамнар гына мәчеттә намаз укытырга ярый икән. Ансында әле мин белмәгән идем. Моңгышы җомга хутбасын, җомга намазын укыткан өчен шушы хөкем ителгән очраклар булган, яки шулай ук безнең мәзһәб буенча укытылмаган өчен шушындый хөкем ителгән булганнар. Ләкин хәзер инде тагын да куркынычрак, бу инде хәтта үзебезнең мәзһәбебез Абу Ханифа мәзһәбе буенча берәрсе имам югында, имам бер сәбәпләр аркасында мәчеткә килә алмыйча калып, аның урынына берәрсе басып җәмәгать намазын укытса, бу инде шушы хөкемгә тартылмачак. Административ штраф бу инде яровой пакеты буенча 5000 сум. Кемдер әйтер, нәрсә инде ул 5000 генә дип, ләкин әгәр дә мине хөкем итсәләр, бу инде миңа гына кагылмаячак, бу Татарстанга гына түгел, хәтта бөтен Россиягә дә кагылачак. Судопроизводство дигән тарихында шушы нәрсә булды исә, бу Россиянең төрле пишмакларында әгәр дә берәрсе шушы намаз укыта икән, имамнан башка, бу инде шушы хөкемгә тартылу ихтимал. Иминлекне саклау хезмәткәрләре әйтүе буенча, алар инде хәзрәтегездән сорадык ди, ул сиңа рөхсәт бирмәдем дип әйтте ди. Ләкин Рамазан айы алдыннан гына Асаф абый хәзрәт миңа икенде намазыннан соң вагаз сөйләрсең әле дип әйткән иде, сораган иде, ләкин мин аңарга Әлмәт мөхтәсибәтеннән рөхсәт кәгазь алып кайт, шуннан соң сөйләрбез дигәч, мин сиңа үзем тулаем рөхсәт бирәмен дигән иде, ләкин кәгазь булмагач мин инде вагазлар сөйләмәдем. Ләкин аңлашылмый, бу очракта ни өчен ул рөхсәт бирмим дип әйткән. Шулай ук аңлашылмый, хәзерге шушы заманада ни өчен Корбан бәйрәме алдыннан мөселманнарга менә шушындый нәрсә ясап маташалар. Бу бит инде зур тавышка, фитнәгә китерү ихтимал. Без инде өметләнәбез, бу хөкем булмас дип, гадел хөкем булыр дип. Иншалла, барчаларыгызга да, җегетләргә дә, видео төшерүчеләргә дә рәхмәт. Аллаһ Тәгалә үз җәзасын сезгә насыйп итсен. Ихтибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе яңалыкларны шулай әйтеп торырмын.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва